ретро җырларыннан төзелгән концерт дип сезгә аңлатып уздым бит инде. Шуның өчен инде хәзер теге Айгөл әйтте, әмма ләкин үзенең сүзендә тормады дип әйтмәсен өчен шушы залда отырган өлкән апалар хөрмәтенә аларның яшь вакыттагы таныш җырларын башкарып узасы килә. Ретро җыр үз ягыма кайтсам дип атала. Ретро җырны хөрмәтле тамашачылар бик җиңелләрдән түгел. Җырлау аңа тын да җиткергә кирәк, тавыш та җиткергә кирәк. Кайбер җирендә теге самый биек нотасына барып җитәлмәсәм, гафу итәрсез. Сез әйтәсездер инде, Айгөл килде дә җырлай башлады дип. Мәхәббәт темасы. Безнең концерт программасында күпчелек мәхәббәт темасы. Ни өчен мәхәббәт темасын без Илсур белән сайлап алдык? Чөнки мәхәббәт булса, безнең күңелләр яшь. Йөрәкләр дәртләнеп тибә. Бүтән ширләр, бүтән газаплар бар кирәк түгел нәрсә баштан чыгып уша. Каршыда урысларда только любовь. Шулай бит? Килешәсезме бу сүз белән? Шуңа
Шушы сүзләргә таянып, артабан мәхәббәт темасы белән концертыбызны дәвам итәсе килә. Илназ Баһавиев репертуарынан алынган җырларның берсе «Аңла йөрәгемне» дип атала. Ошон булмаса, шулайрак ышпарлыкка тотуп йөрүсүң инде узун белән. Хөрмәтле тамашачылар, була торган нәрсә, була торган хәл бар җырында сүзләрен ятлап бетереп булмай. Шуның өчен артабан хәзер инде ул менә безнең ретро җырлар рәтенә күчкән җырларның берсе дип шутлаймын инде мин. Шундый кичкенә бер хәл сөйләп узасы килә. Бу җырны инде Biz 2 ай гел идек. Кыска гына әйтеп сөйләргә тырышам хәзер. 2 ай гел, берсе миннән зур, иң бәләкәй мин идем. Безнең художественный руководитель репетициялар була бит инде концертлар алдыннан.
репетицияга килгәчтән соң Айгел дип кычкырып җибәрә, без икебез дә урындыктан торабыз да әү дибез. Юк, олы Айгел кирәк бәләки җан әйтәдер. Шушы җырны минем күңелгә уелып калган олы Айгел җырлаган җыр дип. Ни өчендер? Элек аны шомырт чәчәкләре дип атыйлар иде. Хәзер инде аны нәрсә шәптер ак чәчәкләр дигән исем куштылар. Без инде теге минем кечкә чакта истә калгач, олы Айгелнең шомырт чәчәкләре дигән җыр булгачтан соң шомырт чәчәкләре белән концертыбызны дәвам итәбез.